Валентина Васильева үй янындагы бакчасынан яшелчә җыю белән мәшгуль. Кышкылыкка әзерләү өчен түгел, үзенә артып калганны ярминкәгә җибәрергә. Васильевлар быел мул уңыш җыеп алган. Хуҗабикә сүзләренә караганда тузланмаларны күп әзерләгәннәр, урманга барып гөмбәдә җыйганнар. Очень хороший урожай. Уңыш бик яхшы, безнең яшелчәләр бернинди ашламасыз үстерелде. Авыл җирлегенә рәхмәт. Орлык алып кайтып бирде бушлай. Кәбестә суганны мул үстердек. Һава торышы корытырса да зарланырлык түгел. Яшелчә уңды, барысы да үзебезнеке. Уңганнан барда булады халык. Васильевларның бакчаларында хәзер дә җирҗиләге пешә. Ярминкәләр Казанда, районда булсынмы, Васильевлар гаиләсе елның-елы катнаша. Бу елда экологик яктан чиста итеп үстергән яшелчәләрне башкала халкына сату өчен күп итеп әзерләгәннәр. Нынче хоть и лето засушливо, но Быелгы җәй коры килсә дә, халыкта яшелчә күп булды. Суган да эре, яхшы. Бәрәңге вакырак булса да җитәрлек. Халыктан артып калган җыеп Казанга барабыз. охотно дают, собираем мы и... Хуҗалыкта кышкырт та җитәрлек. Васильевлар ярминкәдә сатарга дип үрдәк итендә җибәрәләр. Бер шәхси хуҗалыктан гына шул кадәр җыелган продукция бу. Халык ярминкәгә бик теләп үзеннән артып калганын бирә ди җирлек башлыгы. Быел авыл халкына алып кайтып бушлай орлыклар кәбестә үсентеләре таратканнар. Шуңа да бакчаларда уңыш мул. Вот в этот выходной мы едем в Казань на ярмарку. Бу ялда Казанга барабыз. Киләсе ялда исә Нурлат ярминкәсендә катнашабыз. Барлык яшелчәне шәхси секторлардан җыябыз. Ашламасыз үстерелгәнгә экологик яктан чиста. Сөт, эремчек, ит барысын да алып барабыз. Машинабыз тулы була. Халык сату өчен үз продукциясын теләп бирә. Бу гаилә бюджетын тулыландыру өчен дә файдалы. Надежда Аркадьевна белдергәнчә, башкала халкы ни кирәген алдан әйтеп җибәрә. Хәтта сарык янына кадәр заказлар була икән. Хәзер үз клиентлары да бар. Татарстанныкы, үзебезнеке булгач, халыкның да ышанычы зур.